Ішкі эшләр бүлеге ветераннары махсус хәрби операциядәге якташлар өчен гуманитар ярдәм әзерли. Ветераннар советы 200-га якын пенсионерны берләштерә. Шуларның 3-се хәрби операция зонасында. Один из них был на сегодня в отпуске, поговорили мы с ним, значит, узнали, что, в общем-то, в чем они в основном нуждаются, что им крайне необходимо, чего им не хватает, чем пользуются каждый день. И на совете ветеранов мы решили, значит, собрать деньги, кто сколько может, и на полученные эти деньги приобрести необходимые товары. Изге күңелле ветераннар хәрбиләргә кыр шартлары өчен кирәкле әйберләр җыйганнар. Кагаз тартмаларга дымлы салфеткалар тутыралар. Ризык әзерләгәндә газ яндыргычлары, баллоннарның да яхшы әйбер булуын исәпкә алганнар. Бөҗәкләргә каршы сиптергечләр, жгутлар әзерләгәннәр. Шулай ук посылкага укучылар язган җылы эчтәлекле почмаклы хатлар да салганнар. Игелекле, шәфкатьле райондашларның күп булуы сокландыра һәм горурлык хисләре уята.